Эфирда яңалыклар вакыты, студияда Лейсан Галиева, исәнмесез. Бүгенге чыгарылышның төп темалары. Ишек алды бәйрәмнәре күркәм гадәткә әверелә. Бөгелмәлеләр Сөмбелә бәйрәменә җыелды. Картиналар галереясында ирекле рәссамнар күргәзмәсе ачылды. Тапшыруыбызны күңелсез хәбәрләрдән башлыйбыз. Кичә 6 сентябрьдә 15 сәгать 35 минутта Әлмәт районының Әлмәт-Мөслим автомобиль юлының 12 километрында үлем белән тәмамланган кытышкыч юл транспорт хәрәкәте була. Беренчел мәгълүматлар буенча Kia Cerato автомобиле йөртүчесе Әлмәт ягыннан Мөслим авылы юнәлешендә барганда юл хәрәкәте иминлеген тәэмин итүче тизлекне сайламыйча, юл эшләре аркасында барлыкка килгән киртәне урап узганда каршы як хәрәкәт полосасына чыккан. Шофер кире үз полосасына кайтырга өлгерми һәм КАМАЗ белән бәрелешә. Бәрелешүдән соң КАМАЗ автомобиле инерция буенча юл кырыенда торган башка йөк автомобиленә дә сугыла. Юл транспорт хәрәкәте нәтиҗәсендә 1954 елгы Kia Cerato автомобиле йөртүчесе хастаханәгә юнәлтелгәндә ашагыч ярдәм машинасында вафат була. Соңгы елларда калабызның күп кенә ишегаллары яңа сулыш алды, ачык төсләр белән балкыды. Булар барысы да Татарстан Республикасы рәисенең безнең ишегалды программасы ярдәмендә тормышка ашты. Аның кысаларында 2020 елдан бөтен республика буенча 3000 артык ишегалды территориясе яңартылды. Быел Әлмәт районы буенча барлыгы 532 ишегалды ремонтланган. Шәһәребездә төзекләндерү программасы кысаларында 41 йорт территориясе тәртипкә китерелгән. Гомумән алганда 2024 елга кадәр республика шәһәрләрендә 6000 артык йортны ремонтлау планлаштырыла. Моннан тыш җирләү йорты дип аталучы калабыз моргы янында урнашкан объект төзелә. Совет урамы капиталь төзекләндереп, Ризаддин Фәхреддин исемендәге гимназия һәм Мирза Тахиров исемендәге 1 номерлы мәктәбе яңарыш алды. Эшләр федераль бюджет һәм Татнефть компаниясе ярдәме хисабына алып барыла. Ишегалды бәйрәмнәре күркәм традициягә әйләнеп бара. Әлмәтнең Тельмана Сөләйманова һәм 8 март урамнарының төзекләндерү хөрмәтенә яңартылган ишегалларында күңел ачу программасы узды. Ишегалды бәйрәме үзенә күрә бер сабан туе сыман. Балалар өчен төрле уеннар оештырылган, мастер-класслар, биюләр һәм җырларга бай чара. Мондый бәйрәмнәр күрше мөнәсәбәтләрендә берләштерә. Совместно с вами вместе мы сделали эти дворы прекрасными. Без вас мы этого не получилось. Были разные моменты, были и замечания, и улыбки. Но от себя лично хочу вам пожелать, чтобы данный прекрасный двор, чтобы вы сохранили и в дальнейшем. Спасибо. Шулай ук йорт хуҗалыкның иң активларына лаеклы бүләкләр тапшырылды. Район башлыгы Тимур Нагуманов үзенең телеграм-каналында мондый чаралар районыбызның барлык яңартылган ишегалларында да узачак дип вәгъдә бирде. Безнең ишегалды президент программасы Татарстан Республикасы ишегалларын төзекләндерү буенча уникаль масштаблы программа. Әлегер программа кысаларында Азнакай районында да зур эшләр алып барыла. Яңартылган ишегалларында халык өчен бәйрәмнәр оештырыла. Бирючевка авылында узган күңелле чара хакында Эльмира Шарифуллина дәвам итә. Бүген сезнең авылда истәлекле зур бәйрәм, тантана, ишек алды бәйрәме. Белгәнегезчә инде 2020 елдан башлап республика күләмендә барлык шәһәрләрдә һәм шулай ук авылларда наш двор ишек алды проекты буенча төзекләндерү эшләре алып барыла. Һәм инде ул бүген менә сезнең авылга да килеп җитте. Программаның максаты төзекләндерүне таләп итүче барлык ишегалларын ремонтлау, халык теләкләрен исәпкә алып һәм эшне сыйфатлы итеп башкару. Безнең ишегалды программасы нигезендә авылда балалар
içinde, ülkenler içinde yona zamança şartlar tuğa. Birişovka oğlunda tudurulgan mine bu mümkünlüklerge gine de 3,5 milyon okşa sarf etilgen. Programma kısalarında yollar tuşelgen, maşina koyu orunları, trotuarlar remontlangan, balalar için oyun meydançıkları buldurulgan. Poдрядчы uyuşmalar işini jirine jitkirip öz vaqtında tamamlagan, biride yaşavçılar bik tilep ömelerge çıkkanlar. Bizning avulda endi 347 kishi yashaydi. Shuning 88 pensionerlar, 39 bala. Bu yil naş programma bo'yicha bitinda o'sha yurtni ochdik, Tashlborni Allohga shukr. Shundan endi tag'inda bizning ishlasa ishlarimiz ko'p. Yo'lga remont ishladik, ziyoratga. Shuna tatar ziyoratına endi vagon eltib qo'ydik. İşik aldı beyramında katnaşuçularını municipal rayon başlığı Marcel Şaydullin selamlap, biride yaşavçılarga şuşu motorluqның qadrin bilip, soqlap tutularını tiledi. Yoңартылған işik aldının aktivistlarına, en ülkön hem en kişkine gражданинына бүләкләр тапшырды. Bu yıl indi 4-nji yıl. Şuşu programmada biz katnaşabız. İşik aldı programmasında katnaşabız. Bu yıl indi 33 işik aldı tüzüklendirildi. Onda indi Aznakay şəhəri, Aqtöbə bistəsində, Çimadurova, Birichovka, Tımıtıq avulları kirdi. Biz indi şulay xalq bilen birge motor itibanı beyram kibik aşabız. Alğa taба municipal rayon başlığı Marcel Şaydullin Birichovka hem Çimadur avullarında urnaşkan sotsial obyektlarının işçenligi bilen tanıştı. Ondağı hal itilesi koy bir meseleler boyunca kengeşme uzdırdı. Ilmira Şarifolina, Rüstem Akbarov, Яңалыклар вакыты, Lush Elmet telekompaniyası. Bugülmede halkımızın en güzel beyramlarından birisi Sümbüle beyramın bilgilep öttüler. Onu Tatar medeniyeti üzegi yanındağı meydançıkta uyuşturdular. Bugülmeliler beyramga özleri üstürgen yeşilşe, jilek, jemiş olup kelgen. Aygül Şerefiyeva toluraq siler. Qabaq, bərəngi, şolqan, miləş, bolan, üstəl küzgü mullıq, яңа уңыш белән тулган. Булар барысы да бөгелмәлеләр тырышлыгы, алар бакчасында үскән яшелчәләр. Барысы да Сөмбелә бәйрәме уңайыннан оештырылган. Аны татар мәдәният үзәгендә елда уздыралар. Bu yıl biz Sümbüle Beyramın uramda ötkerge uyladık. Eleginde biz hani bina içinde ötkereydik. Künde matur buldu mene Sümbüle Beyramı bitul mene. Biz Nevruz Beyramın kün bilen tün tigizleşken vakitte ötkerebiz. Emine hazır tün bilen kün tigizleşken bir neçe günden tigizleşe. Mene şu vakitte indi Sümbüle Beyramı ötkerle. Sümbüle Beyramı uğuş Beyramı. Sümbüle Beyramı yılның sihri fasılında kün bilen tün tigizleşken melde ötkerilе. Tatar halkı için bu tradisiya. Sümbül ул boşaq деген söz. Beyramda jitin şeşli, zəngər күзле, zıfa boylu, süzgə topqır, işkə uңған kızını soylap olğanlar. Gümmen әлге күзгü beyram türlü yollar bilen beylenip baram. Birinчесе булып, халыклар менә кырда урак урган вакытта, уракны кул белән урганнар бит инде, не белән. Менә шул вакытта алар бер өлешен калдырганнар, җир абабызга не дип, бүләк дип калдырганнар. Аннары икенчесе алар җиргә, менә җир сөргән вакытта бик күп йомырка пешергәннәр, шушы йомырканың кабыгын җиргә калдырганнар, казып куйганнар. Чөнки киләсе елга ашлыклар менә шушы йомырка шикелле бу мул булып үссеннәр дип уйлаганнар. Һәм инде аннары соңгысы инде шушы 22 сентябрьдә Сөмбелә бәйрәмен үткәргәннәр. Бәйрәмдә лотереяда уйнаттылар. Яшелчә һәм җиләк җимештән әзерләнгән тәм-том ризыкларның рецептларын күбрәк белүчеләр бәйрәмгә алып килгән варенье, яшелчәләр белән бүләкләнде. Айгөл Шәрәфиева, Зирак Сәйдкулов, Яңалыклар вакыты, Lush Elmet телекомпаниясы. Kolabızның картиналар галереясы Татарстан талантларының ижаты белән таныштырудан туктамый. Бу атнада бирде арт позитив күргәзмәсе ачылды. Онда шоллы рәссамнарының эшләре тәкъдим ителде. Күргәзмә арт позитив берләшмәсенең 15 вәкиле иҗаты белән таныштыра. Берләшмә Ярчаллы шәһәрендә нигезләнгән һәм ирекле рәссамнарны берләштергән. Кемдер иҗат җимешләрен үзе өчен һәм дусларына бүләк ясап иҗат итә. Кемдер инде үз эшләрен Крамский исемендәге ирекле рәссамнар берләшмәсе составында күрсәтергә өлгергән. Кайсыларыдыр уртак шәһәр һәм республика күргәзмәләрендә катнаша. Здесь можно увидеть произведения, написанные в совершенно разных техниках. Здесь и батик, графика, живопись, предметы декоративно-прикладного искусства. И несмотря на вот эту разность, художников объединяет любовь к творчеству, позитивное мироощущение, что уже отражено в названии самого объединения, и, конечно же, желание общаться с людьми, которые близки по духу. Күргәзмәдә тәкъдим ителгән эшләр төрледән. Монда милли тематикада, туган як темасы да, патриотизм темасы да күтәрелгән. Гәрчә күргәзмә исемендә дә чагыла.
Россиядан яхшырак нәрсә булырга мөмкин күргәзмәсе ватанпәрвәрлек хиссен тәрбияләүдә мөһим ролен уйный. Һәрбер кеше тарафыннан зур горурлану белән яңгырый. Туган ил, ватан, буыннар арасындагы бәйләнеш. Үткәндәге батырлыкларны киләчәк белән ялгану. Бүгенге көндә дә безнең иминлегебез өчен кайгырту. Будем рады видеть у нас в картинной галерее и действительно проникнуться вот этой атмосферой, этим позитивным настроем художников, впечатлиться и, может быть, вдохновиться, действительно заняться творчеством. Күргәзмә бер ай дәвам итәчәк. Очрашу урыны Әлмәт картиналар галереясы. Бүгенге шулар иде. Милли Сәнгалиева һәм монтаж операторы Динара Гайнуддинова сезнең белән сау булашабыз. Исән сау булыгыз.